шәп жырлысың, машинаңда бик шәп. Бу үзеңнең машинаңмы? Yok indi машина менеке түгел инде машиналар ул егетнеке инде шул клипка сорап торган идем. Ничегенде синдәй җегетнең машинасы юк. Бүгенге көндә бит инде бөтен бөтенең дә машинасы бар, бөтенсен машинада йөри малай. Синең машинаң юк. Нәрсә бу әйт әле? Не, мин күбрәк яратам бит утырып йөрергә машинада. Йөртергә түгел, а пассажир булам. Утыртып йөрүчеләр кызлар түгелме? Кызларда бар инде, кызларда әлбәттә хәзер заманында бит инде кызлар күрсезләр белән йөри. Шуңа бик әйбәт кызлар йөрткәндә дә. Ә була үзең кашан алырга уйлыйсың? Алла бирсә, вакыты җиткәнче инде. Вакыты җитә. Бу машинаны кем биреп торды, кайсы дустың? Бу минеке Туган тел телеканалының генеральный директоры Асан Вахитов. Генеральный директор синең дустыңмы ни? Рустай заман мин әлеге вакытта менә ноябрьдә монда күчтем Казанга. Ул вакытта хәтле мин Казан Уфада эшли идем Туган тел телеканалында. Алса Туган тел телеканалына син төшмисең инде малай. Чыкмыйсың бердә, бит. Гәзитә куеп, гәзитә әйләндереп торалармы? Ну, куйганда куялар инде. Ә үзең кайда эшлисең, кем булып эшлисең, кем эшли? Җырлаганыңны беләбез. Кем булып эшлисең? Да, үзем инде Декалининада эшлеймен, Алистроительный районда, заведующий отделом инде. Мурат Гайсин дигән җирче белән икебез инде бергә. Мурат Гайсин белән эшлисең. Кайсы районнан дидең син? Мин үзем Башкирия Татышлы районы.